Дәвам итеп экраннар алдына Зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Сулейманова Зәкия Харис кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур 60 яшьлек юбилейлы тулган көнен каршылый. Шушы гомер тантанасы белән ихластан аны кызлары Әнисә, Алисә, улы Раил, килене Венера, кияүләре Усман, Ринат һәм сөекле оныклары котлыйлар. 60 яшьлек юбилеен һәр адәм баласы да артына борылып карап, никадәр озын, катлаулы, матур да, шул ук вакытта сагышлы да юллар узган сыман кабул итә торгандыр. Менә безнең әниебезне дә язмыш дигәннәре уттан алып суга салды, бер күтәрде, бер яңадан тертеп егытты дигән шикелле. Гаиләсен булдырып, газиз әткәебез белән алар безне 3 балаларын тудырдылар. Үрнәккә куярлык гаилә булып яшәп, абруйлы әти-әни дәрәҗәсенә лаек булдылар. Ләкин парлы канат кагырга аңа озак язмый. Әтиебезнең бакый дөньяга китүен әниебез бик авыр кабул итте. Алар мәңге аерылгысыз пар аккошлар сыман иделәр бит. Ләкин тигез гомер язмаган күрәсең. Бүгенге көндә ул икесе өчен дә шатланып, 5 оныкларының газиз әбиләре булып яши. Кадерле без, йөрәктәге җылы, якты, матур, изге теләкләребезне җиткереп, истәлекле гомер бәйрәмең, юбилеең белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Син безнең өчен әниебез, өебезнең яме, көннәребезнең шатлыгы, бәхетебезнең зуры һәм куанычларыбызның иң олысы. Сабыр хылыклы, тырыш, булдыклы, уңган, хөрмәтле кеше булып бүгенге көнеңә килдең. Ачык йөзле, көчле рухлы һәм кешелекле булуың, ярдәмчел, мәрхәмәтле йөрәгең, бар кешенең үтенече сыя торган киң күңелең белән үрнәк һәм рәхмәтләргә ия син. Сиңа хәерле озын гомер, кырыштай нык сәламәтлек, бәхетле, тыныч тормыш, шатлыклы көннәр телибез. Озак еллар безне шатландырып, бала аныкларыңның рәхәтен күреп, муллыкта, тынычлыкта, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Бүгенгедә изге күңелле булып, якыннарың, туганнарың, дусларың янәшәсендә озак еллар бәхетле гомер ит. Рәхмәт әнкәй тудырганың өчен. Аяз көннәр булсын җаныңда. Бисмиллах дип син шатланып уян, гомереңнең һәрбер таңында. Ныклы иман һәр чак юлдаш булсын. Шатлык тыйып типсен йөрәгең, авырлыклар сине урап үтсен. Кабул булсын һәрбер теләгең. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Балаларым дия безне кадерләп үстергәнсең. Бигрәк матур син әнкәебез, күзләр тия күрмәсен. Безнең әнкәебез, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Өебезнең нуры бит син, рәхмәт яусын үзеңә. Бәхетле без әнкәебез син булган өчен генә. Безнең назлы әнкәебез, кояш кебек күңелең. Сәламәтлек бирсен Ходай, озын булсын гомерең. Хөрмәтле Зәкия Харисовна, бар изге теләкләргә дә кушылып, сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Сиңа елмая, тәрәзәңнән каралы, туган көнең белән котлап, сиңа җыр яздым әле. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Сүзләрен алдым булдылдан, көен сандугачлардан, шишмәләрнең чылтырауы, шушы җырга кушылган. Назлы җилләр иркәләсен, бүген сине кадерлем, саклап кына йөртсеннәр сине фәрештәләрең. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап, сиңа җырлар җырлыймын. Аппак бәхет шәлкемнәрен бүләк итсен Ходаем. Туган көнең белән котлап,
Сиңа жырлар жырлаймын. Туган күннең белән котлап, гөлләмәләр бирсеннәр. Теләкләрнең иң изгесен гел сиңа теләсеннәр. Күкләрдән йолдыз сорадым Сибәргә юлларыңа. Кояш нурын аяктысын куштым мин җырларыма. Күкләрдән йолдыз сорадым Сибәргә юлларыңа. Кояш нурын аяктысын куштым мин җырларыма. Сүзләрен алдым былбылдан, кейін сандугачлардан. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган. Шишмәләрнең чылтырауы шушы җырга кушылган.